Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин, Айзилә Батырханова. Язгы 13 апрель иртәсе һәр барчабызга шатлыклы хәбәрләр алып килсен. Көнебез уңышлы үтсен. Бүген изге Рамазан аеның 12-нче көне. Казан Федераль университетының Татар халык хорына 55, аның алыштыргысыз җитәкчесе, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Ирнис Рәхимуллинга 80 яшь. Әлеге күркәм юбилейларга багышлап 23 апрель көнне зур концерт көтелә. Бүген бездә кунакта данлыклы университетның данлыклы Татар халык хоры җитәкчесе Ирнис абый Рәхимуллин үзе, концерт программасы турында Гүзәл Туташ университет студенты Камилә Габдрахманова сөйләр. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Бик шатмын сезне студиябызда күргән. Мин үзем дә университет тәмамлаган кеше буларак шуны әйтә алам. Казан Федераль университетының Татар халык хорына эләгү инде зур дәрәҗә булып санала. Һәм инде студентлар арасында ул Татар халык хоры дип тә түгел, әнәк менә Ирнис абый хоры дип йөртелә. Һәм инде менә сезнең хәзер Ирнис абый горурланып әйтергә була, 55 еллык тарихы булган хорның сез нәкъ менә җитәкчесе. Ярты гасыр вакыт аралыгында ничә хәвәскәр студент университетта татар җырын, татар моңын сеңдерде. Академик тавыш белән җырларга өйрәнде. Тарихка күз салыйкчы, татар халык хорының шишмә башы ничек башланды? Шишмә башында яңрады салкын шишмә татар халкы. Шуннан бирле без яшибез, шуннан бирле без концертларда, без хор конкурсларда, бөтен союз, бөтен Россиядә, бөтен җәмгыятьнең конкурсларда җиңәбез. Һәр чакта бер максат туган минем эш башлаганда. Аңа кадәр хор капелласы бар иде университетта. Бер тапкыр 67 елда миңа ректорат тәкъдим итте. Әйдәгез татар хорын башлап җибәрегез. Но мин риза булмадым, чөнки мин татар телен белмәдем. Чөнки безнең Казанда битергәннәр бөтен татар мәктәпләрне. Миңа әйттеләр: сез армиядә булдыгыз, анда шундый закон бар. Не хочешь — заставим, не можешь — научим. Шуннан бирле мин сорадым. Җәмәгать так сайлап алдым иде, татфактның студентларына сорадым: ничек сезгә мөрәҗәгать итәргә? Җәмәгать дип әйтегез. Ну, мин шулай дип әйттем. Җәмәгать, мин сезне француз теле һәм урыс теле укытам, сез мине татарча укытасыз. Шуның белән килешеп, әле дә менә татарча да сөйләшә башладым. Аллага шөкер. Субханалла, бик матур сөйләшәсез, Ирнис абый. 55 еллык тарихы булды дип әйттек. Бит инде без менә шул уңайдан 23 апрель көнне Казан Федераль университетының төп бинасында, император залында зур концерт көтелә. Тамашачыларны әлеге концертта ниләр көтә? Без шул концертны исеме шундый бирдек: гомер бер мизгел. Ул минем турында, я татар хор турында белмим ничек туры килә. Но шул гомер бер мизгелгә сез шул концертка килегез 23 апрельдә 15 сәгатьтә шимбә көнне ял иткән вакытта, ял иткән көннәрдә без сезне көтәбез император залында. Аңа кадәр 55 ел буе без шундый репертуар ничек дип әйтергә, Котлык булды. Чөнки композиторлар хәвәскәрләргә бик еш эшләмәделәр, аранжировкалар белән
эшкәртүләренә. Миңа шул туры килде, шул эшләргә шуны салкын чишмә мин үзем эшли башладым да, аннан соң 55 ел буе мин шул аранжировканы эшлим. Шуның белән нәтиҗәдә бер тапкыр без шундый Жиынтык җыентык җыгардык бастырып, аннан соң түгел икенче җыентык чыгардык. Әмма минем өстәлдә тагында 100дән артык бастырылмаган әсәрләре бар. Чөнки ул бик мөһим нәрсә. Сыгау әскәрләрдә беркемдә бик еш түгел иде эшкәртүләр. Әлбәттә. Ул бик мөһим, это очень важная часть нашего творчества. Бу бик зур хезмәт. Ирнис абый, менә әйтергә кирәк, сез бит инде менә шушы хәвәскәр студентларны академик тавыш белән берничә тавышка җырларга өйрәтәсез. Һәм инде бу, чынлап та әйтергә кирәк, колоссаль хезмәт. Һәм инде менә татар халык хоры дип йөртелсә дә, монда бит әле башка телләрдә дә җырлар җырлана, бик чит ил музыкасына да сез зур игътибар бирәсез. Менә бигрәк тә кайсы чит ил музыкасы сезне үзенә җәлеп итә? Менә академик юнәлештә без җырлыйбыз. Без халыкчан җырламыйбыз, чөнки халыкчан гадәте белән җырласан романслы, да, һәм төрле композиторларын бөтен дөньяны җырласак, ул пародия шикелле булып чыга. Шуңа күрә вот шул оныттым әле нәрсә турында сөйләшик биләйсә. Без менә шушы чит ил җырлары турында, Демәк, без вообще полиглотлар. Без җырлыйбыз французча, без җырлыйбыз инглизчә, без җырлыйбыз латинча, без җырлыйбыз итальянча, грузинча, һәм шул телләр белән сравнивать это чәнчегә. Фикерегез нинди иде? Шушы телләр белән сез әйбен тине халыкка татар моңын җиткерәсез. Шул Алла. Менә концертка әйләнеп кайтсак, 23 апрель көнне концерт була дип әйттек бит инде без. Камилә, менә тамашачыларны нәрсә көтә дигән сорауга шулай ук сезнең җавабыгызны да көтәбез. Кемнәр катнаша әлеге концертта? Концертта хор җырлауыннан башка безнең бик матур тавышлы солистларыбыз һәм хәят вокаль төркеме чыгыш ясыйчак. Тамашачылар безне көтеп калабыз. Хорчылар Ирнис Рәхимуллинның һәр хәрәкәтенә буйсынып, илһамланып, тыңлаучыларны сихри җыр дөньясына алып керә. Менә сез ничек уйлыйсыз? Ирнис абыйның хоры, аның уңышы нәрсәдә? Хорның уңышы ул күбесенчә инде җитәкченең осталыгыннан тора. Безнең коллектив Ирнис абыйның энтузиазмына, аның чын күңелдән, йөрәк җылысын биреп эшләвенә нигезләнгән. Без хорда безнең остазыбызның һәрбер тавышны сизеп, һәрбер тавышны ишетеп, әз генә булса да ялгышны сизеп, шул мизгелдә кисәтеп кую осталыгы бик сакландыра. Ирнис абый безне төрле факультеттан җыелган студентларны, музыкаль белеме булмаган студентларны югары профессиональ дәрәҗәдә җырларга өйрәтә, дирем мин. Искиткеч. Ирнис абый, татар халык хорының әһәмиятен сез үзегез ничек бәялисез? Менә без шул 55 елдан мин сизәм үземнең максатны мәгърифәтче. Без мәгърифәтче, мы стремимся к высокому, разумному, доброму, вечному дип әйтергә мөмкин. Шул максаты белән, шул мәхәббәт белән яшибез. Чөнки мәхәббәт татар җырларга һәм профессиональ композиторлар әсәрләре ул это Архимедов рычаг. Шул булса, уңыш булачак.
Бик яхшы. Димәк, инде барлык тамашачыларыбызны 23 апрель көне Казан Федераль университетының төп бинасында Император залында матур «Гомер бер мизгел» дип исемләнгән Казан Федераль университетының татар халык хоры концертында көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә, инде сезгә зурдан-зур уңышлар теләп, алга таба да очрашулар насыйп булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Рәхим итегез. Хәерле көн, Татарстан тапшыруы үз эшен дәвам итә. Тинчурин театры сәхнәсендә фаҗигале мәхәббәт турында гыйбрәтле хәл. Мәдинә спектакле. Ак шигырь белән язылган әлеге әсәрен Илгиз Зәйнев моннан 7-8 ел элек Казан утлары журналында бастырып чыгарган булган. Ә инде 7 һәм 8 апрель көннәрендә Тинчурин театрында Мәдинәнең премьерасы булып узды. Мәңгелек мәхәббәт, хыянәт, нәфрәт һәм гөнаһ темалары. Тулырак алдагы видеоязмада. Туйда кәләш ап-ак күлмәк кие, көлә. Туйда кәләш бәхет томанында йөзә. Туйда кәләш... Кызыл төсләр белән чуарланган бүлмәдә Мәдинә һәм аның дус кызы Нәфисә. Мәдинәнең сөйгәне Җәүдәт бүген башкага әйләнә. Беренче секундтан башлап тамашачы киренке халәттә. Төп герой Мәдинә. Төп вакыйга аның фаҗигале мәхәббәте. Бу рольне Тинчурин театрының әйдәп баручы артисты Резида Сәләхова башкара. Аны бит күз алдына гына китереп башкарып булмый андый рольне, аны үзең аша үткәрергә кирәк. Күз алдына китерү ул бер нәрсә, ә менә шулай булсам, мин бу очракта нишләр идем дигән сорауга җавап табу ул икенче нәрсә. Безне инде шулай дип эшләргә өйрәттеләр, школа представления түгел, ягъни күз алдына китереп түгел, ә школа переживания үзең аша үткәреп башкарырга. Җиңел роль түгел, әлбәттә. Мәдинә үзе хисле, үзе дәртле, үзе авыру хәтта күпмедер дәрәҗәдә. Кайбер ягы белән хәтта мискин, авыр хылыклы, авыр тормышлы хатын-кыз. Шуңа күрә аны башкару бик җиңел бирелә дип әйтеп булмый. Спектакль борынгы грек мифологиясындагы Медея язмышына авыздаш. Аны татар Медеясы дип бәйләүчеләр дә булды. Ак шигырь белән язылган әсәрне тамашачыга аңлаешлы итеп җиткерә алган артистларга афәрин. Илгиз белән беренче генә спектакль чыгармыйбыз. Ул безне белә, без аны беләбез. Шәхсән ул үзе дә әйтте, әлеге спектакльне куяр алдыннан мин бик зак уйладым һәм бик зак артистлар сайладым һәм нинди театрда куярга кирәк икәнен зак уйладым һәм зак уйлагач менә сезгә тукталдым диде. Шуңа күрә без дә инде үзебезне акларга тырыштык. Ак шигырь белән сөйләү авырлыгы бер, ләкин аны ике тагын бер авырлыгы бар, ул тамашачыга җиткерә белү. Әлбәттә, аны актерга җиткерү дә уңайлы, бик үк җиңел түгел, һәм тамашачыга да шигъри текстны кабул итү бик уңайлы түгел. Чөнки бер генә юлын төшереп калдырсаң да, инде иң мөһимен төшереп калдырган кебек, теге һәрбер сүзне аңларга тырышып утырырга тиеш тамашачы. Бөтен тамашачы да моңа әзер микән? Менә монысы икенче сорау инде. Шуңа күрә һичшиксез тамашачы спектакльгә килгәндә нинди жанрга, нинди спектакльгә килүен белеп, әзерлек белән килсен иде. Ягъни Мәдинәгә, ак шигырь белән язылган Мәдинәгә ул, белмим, анда ниндидер көнкүреш, гади бер комедияга килгән кәеф белән килмәсен иде, белеп килсен иде. Ягъни әзерлек белән. Құлағымда бүтін иқтибарым сийле. Ник дәшмисең? Тыңлыйм сине, Мәдинә. Тормышта ир белән хатын Артем һәм Резида бу спектакльдә фаҗигале мәхәббәт корбаннары. Җәүдәт башкага әйләнсә дә Мәдинәнең фатир ишеген ачып керүдән туктамый. Гәрчә Мәдинә моның зур гөнаһ икәнен аңласа да. Мин иремне сәхнәдә ирем итеп кабул итмим, партнер итеп кабул итәм. Репетициялар вакытында да, спектакль вакытында да мин партнер Артем Пескунов итеп кабул итәм. Шуңа күрә ирем белән уйныйммы мин мәхәббәтне, нәфрәтне, башка кеше белән уйныйммы, анысы минем өчен мөһим түгел. Хатын һәм сөйәркәнең очрашу мизгеле. Кыска гына бу рольне зур осталык белән Татарстанның ат казанган артисты Гөлназ Нәүмәтова башкара. Показдан соң миңа бер ханым керде. Ул кияүдә инде, ул миңа шуның кадәр ул рәхмәтле сүзләрен яудырды, ул мине кочаклап елады.
спектакльдә менә тыелып утырдым, ди, менә шуны бит син бит менә хатын кыз әйтә алмаган сүзләрне әйтеп чыгып киттең, син бит анда үз исеңне калдырып, син үзеңне калдырып чыгып киттең дип, менә ул сүзләр әлбәттә инде безне канатландыра. Әйе, миңа бәлкем җитеп дә бетмәгәндер инде теге ролем, теге әллә ни зур түгел бит инде, кечкенә. Әмма дә ләкин мин аны беренче укып чыгуга ук, шәп роль дип мин аны шулай иттереп кабул иттем инде. Мәхәббәттән шашкан, гөнаһ һәм ант фәлсәфәсе белән мәш килгән пар белән янәшә, әсәрдә бер кызыклы образ бар. Нәфисә. Әлеге рольне яшь актриса Альбина Гашиуллина башкара. Бу роль күпмедер дәрәҗәдә минем үземнең тормышым белән дә чагыла. Ул Нәфисә буларак чагыла, ләкин язучы буларак түгел, әмма Нәфисәнең тормышы минем тормыш белән чагыла, шунысы белән үзенчәлекле дип әйтәсем килә. Бу минем әле зур, иң беренче зур рольләремнең берсе дип әйтик, чөнки мин әле шушы театрда 2нче сезонымны гына эшлим. Шуңа күрә шушындай зур роль тапшырганнары өчен бик зур рәхмәт. Мин җиренә җиткереп башкарам дип уйлыйм, ләкин әле күп нюанслары бар, мин алар өстендә эшләргә тырышам. Гыйбрәтле хәл Мәдинәнең акылдан шашуы белән тәмамлана. Бәхетеңне күз яшендә кыра күрмә, хатыннарның яшьләрендә канлы төрмә. Чираттагы премьера 20 апрель көнне Ценчурин театры сәхнәсендә уйналачак. Хозурланасың килсә, дөнья күз алдында бөтен киңлеге һәм гүзәллеге белән ачык. Күңел кояшыгыз һәр вакыт елмайсын дигән теләктә тапшырубызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова сезнең белән саулашабыз. Bir atlı yıllar uzak, gümüş üstep şeşlerime, şulaya mini canam yeşil bulup yeşilerime, üskün şirge yok tıcılık, yasterge yaratılgan, gitmemeli yaşlığımdan, yaz günleri arasından, yaz günleri arasından. Uylar eli şaktı zurdan, yazlar